яраткан тамашачыларыбыз. Эфирда лайыклы хит тапшыруы һәм аның мөхәррире мин Эльвира Шакирова. Бүген сезнең игътибарга яңа унлыкны, ягъни февраль ае катнашучыларын тәкъдим итәчәкбез. Исегезгә төшерәм, күңелегезгә хуш килгән җырга тавыш бирү өчен 5544 кыска номерына SMS хәбәр юлларга кирәк. Тулырак мәгълүмат Мәйдан ТВ сайтында. Ә без хәерле сәгатьтә башлыйбыз. Лайыклы хитта кунакта эстраданың популяр артисты Рәфис Кәлимуллин. Сәлам дустым. Сәлам. Ничек кәйфләр? Аллага шөкер. Син ничек? Минеке дә Аллага шөкер. Сине күргәч бигрәк тә яхшырды. Тагы да әйбәтләнде. Әйе. Сәламәтлекләрең ничек? Сәламәтлек менә елдан-ел яшәрәбез, елдан-ел әйбәт. Мин бик шат. Артист кешенең эше бигрәк авыр. Өйдә торганың да юк. Башка эшкә керәсе килгән чакларың буламы? Вакыт юк дип әйтеп булмый инде. Вакыт җиткереп була. Гаиләгә дә вакыт бар, спортка да вакыт бар, аннан инде иҗатка да вакыт бар безнең. Аннан эш авыр дигәннән, без инде теге кулга кирпич тотып ташып йөрмибез. Алай да иҗат күп игътибар таләп итә. Шуның өчен ул эмоциональлектан арыйсың инде, йокы. Менә шулны әйтүем иде инде, авыр дигәнем, йокы ләкмидер. Йокы ләкминде, йокы ләксен инде. Ул инде һәр көн эшкә йөритән кеше гомумән 6-7 сәгать кенә йоклар. Шуның өчен безгә әле Аллага шөкер. Тие ул икән. Башка эш дигәндә менә. Башка эш, минем инде берничә эш калганнарын монда реклама ясыйсым килми. Башка эшләр белән шөгыльләнәм, чөнки ул әзрәктәге башны ял итеп була. Иҗаттан кырыга тайпылып тору вакытлыча, чөнки фантазиялар кирдән тагын туллансын өчен нәрсә белән дә шөгыльләнергә кирәк. Шуның өчен мин алмаштырып торам башка эшләр белән. Рәфис, әмнә теге яки бу сәбәп белән концертларың өзелгәне бармы? Üzülgəni var, bik küp üzülgəni var. Тавыш bulma arkasından, mənə küptən tügələrlə operasiya yasatqanıyım. Onun arkasında birinci konsertini alıb ırğatırğa turı kildi. Anlarsın, nedir səbəblə datını dürüst qoymau arkasında kelib çıxdı. Şunun üçün, бұл тұрған енді бүтін артистларда. Кенеткені ауырып кетірем, кенсен бетінде исәнің үшін теге гарантия беріп, пешет соғып қоя алмайсың. Шуның үшін кенеткені ауырып та кетірген, ауырға сен шығып жырлай алмайсың, халыққа шығып фонограмма жырлап болмай. Әгәр сенің энергетикың болмаса, исәнлең әйбәт болмаса, сен бір нешекте халықны өзіңнің ижаттың білән теге шаландыра алмайсың. Әмінә шушы концертлар үзілген вақытта бір шыласың ма? Әзірәк бір шылам енді, мен эмоциональ яқтан бек теге күшлі кіші енді. Алайда мен бетін темір түгіл. Бір шыласың, шенке сен халыққа келем деп әйттің, келе алмайсың. Ол бетін дұрыс әйбір түгіл. Ол бір ұшана, екінші ұшана, үшіншіге ол ғыммен келмеске может, нешікте теге әйбәт еттір программын сізсәңді. Келелер мысың мұна екінші тапқыр келгеш? Аллаға шүкір, келелер. Келелер, Аллаға шүкір. Сізді кетіп қалам. Рахмет, тамашашыларын шылай елдан-ел арта тұрсын. Рәфис, кәйфіңні нәрсе қырырға мүмкін? Кәйфімні түшірге мүмкін, қырырға мүмкін. Әгер менің туғандар турында лашар сөз айтселер, өзім турында айтселер, ашуланмайым. Теге өзімні білмеймін, нешіктер қайырсытқан вақытта да мен қар вақытта да ғафу етем, шул кіші білән керден тосашып берген мүмкін. Менің әнейім, менің туғандарым турында бір әнесті айтселер, мені бек кәйфім түшірі. Кәйфім түшірі әгер жырны язылғаш, жыр көп мәне шунаға материал тұққаш, көп мақша шығыма кеткешінде әгер жыр халыққа келіп кірмес, әзірек кәйф түшіп бітейінді. Шулай да сен қойшын қарама һәр вақыт елмаясың. Мына түшінкілікке берілмәс үшін нәрсе эшләргә кирәк? Эльвира, менә түшіншілікке берілмәс үшін білесің нәрсе, шуны башта ойларға керек. Сен бұл дүнияға келген, 2 аяғың бар, 2 қолың бар, Аллаға шүкір. Сенің исәнлігің бар, сен коляскада отырып тұрмайсың. Сен өзің исәнлігіңне нәрседер байытыр үшін оқша жиып йөрмисең, хайыр сарап йөрмисең. Шуның өчен гомумән һәр көнне менә иртә белән турып, бу дөньяга шатланып яшәргә кирәк. Миңа калса, белмим инде, мин һәр вакытта да әйтәм, Аллага шөкер, барысы да әйбәт. Байлык, анда үй, кыйбатлы машинамы, ул теге урыслар әйтәләр бит, второстепенный дип. Ул икенче планда. Иң мөһиме син исән, Аллага шөкер. Иртә белән турып, эшләрлек көчең бар. Кәйф ул төшәдә менә торган әйбер, шуның өчен кәйфне ул барысы да үзеңнең эчкәдән яныңа тора. Һәр вакытта уйларга кирәк. Аллага шөкер, барысы да әйбәт.
Син тыңлап торасы гына килә, син шундый менә дигән психолог та икәнсең әле. Укымаган алай да психолог. Укымаган килеш дәйме? Рәфис, җыр сүзләрен тиз ятлыйсыңмы? Мин яшь вакытта, хәзер дә яшь әле миндә. Яшь вакытта, студент вакытта миңа әйтәләр, Рәфис, сиңа шигырь бирсәң, син иртә белән торып бер укып, шигырьне сөйләргә мөмкин дип. Мин шуннан да шигырьне, җырларның сүзләрен тиз ятлыйм. Әгәр җырның сүзләре әллә кем менә мондый гына булса, мин озак ятлый алмыйм. Бер вакыт шундый булган иде хәл, бер сезонда минем нидер ширләтте. Мин гөл ятлап, җырлап йөргән җырларның да сүзләрен онытылган идем. Сөйләм теле дә менә шулай туры килде, сөйли алмыйча яфаландым. Аннан соң менә дугалар укып, намазлар укып, Аллага шөкер, менә кирдән барысы да әйбәт, кирдән урынына кайтты. Теләш кеше кире кайтты. Теләш кеше кире кайтты. Инглиз телен гомумән белмим, сөйләшә белмим. Алай да менә сөйләгән идем бер вакыт бер интервьюда. Студент вакытта инглиз телен укытучы әйткән иде. Рәфис, әгәр шу җырны җырласаң, ятлап 2 ел буе 5лек куям дип. Мин бер көн эчендә ятладым да, Хэллоуинда чыгып җырладым да, һәм 2 ел буе Аллага шөкер 5лек укыдым, инглиз теленә берәр дә белмим. Менә хәйләкәр. Рәфис, син белән күрешүгә бик шат идем. Сиңа зур уңышлар, яңа үрләр теләп калам. Амин. Саулык, сәламәтлек, уңышлар, күтәренкелек, кайф, алга табатларга.
Татьяна Ефремованың шул кадәр эше күп ки, хәтта сөйләшергә дә вакыты юк. Күз алдына китерәсезме? Җырчы бер тәүлек эчендә Мәскәү, Казан һәм Мамадышта чыгыш ясаган. Бу көннәрдә Татьяна хип-хоп биючеләр фестивален ачу тантанасында да булган. Бу фестиваль гомерем буена исемдә калачак диде җырчы. Да. Эй. Ага. Ага. Салют. Так. Зор жиын буларга тора. Казаннан җырчы чакырабыз. Биючеләрне районнан. Мин җырламыйм мени. Сиңа баянда кем уйный гитарада? Бар, чәй әзерлә. Армиядан кайткач, җырчылар белән киткән булсам, гитарда да уйнап йөргән булыр идем инде. Ватылдым әллә? Гомер үтә инде, шушы ватып тракторны килә. Ә мин гитарист эзлим. Әйдә, уйнап күрсәт. Да.
узган атнада Арслананың ире, продюсеры Наил Муртазинның туган көне булган. Наил минем ярдәмчем, канатландыручым, мин аңа бик рәхмәтлемен. Бергә эшләү, бергә яшәү зур бәхет. Без бер якка карыйбыз, студиябызда яшибез дисәм дә була, диде Арслана. Наилне без дә котлыйбыз, иҗади уңышлар телибез. Yarat yürek, yaratırga gerek. Yaratusuz nişik yaşargen. Yarat yürek, yaratırga gerek. Yollarda şehirek seferge. Yarat yürek, yaratırga gerek. Yaratusuz nişik yaşargen. Yarat yürek, yaratırga gerek. Yollarda şehirek seferge. Yarat yürek müdür emmet olup. Jır sarılsın nefis kıllarga. Kige salayım yeşillik yıllarımını. Kukregimde sağışmın barda. Yarat yürek, yaratırga gerek. Yaratusuz nişik yaşargen. Yarat yürek, yaratırga gerek. Yollarda şehirek sefergen. Duygançı bir kukrep titrep kalayım. Kukrevlerden yürek uğrıkma. Yaktı uy hislerim ağa. Aktarılıp yağar bulutta. Yarat yürek, yaratırga gerek. Yaratusuz nişik yaşargen. Yarat yürek, yaratırga gerek. Yollarda şehirek seferge. Yarat yürek, yaratırga gerek. Yaratusuz nişik yaşargen. Yarat yürek, yaratırga gerek. Yollarda şehirek seferge. Yarat yürek, yaratırga gerek. Yaratusuz nişik yaşargen. Yarat yürek, yaratırga gerek. Yollarda şehirek seferge. Yarat yürek, yaratırga gerek. Yaratusuz nişik yaşargen. Yarat yürek, yaratırga gerek. Yollarda şehirek seferge. Yarat yürek, yaratırga gerek. Yollarda şehirek seferge. Хит парадны Ринат Каюмовның Язларым җыры дәвам итә. Ринат үзе Мәскәүдә яшәп иҗат итсә дә, татар җанлы кеше булуын һәм татар илен сагынып яшәвен әйтте. Татарча җырлавым, күңелемдә татар моңын саклавым яшәргә көч һәм дәрт бирә, ди Ринат Каюмов. Yazlardan öğrendim yağanın duvarga. Кояштай балкырга, болытлар куарга. Эретtim nihayat
Көңілнің бұзларын білем бит нешікте Өмірдің ұзғанын Yazlarım nazından inetten özgerdim Yazlarım öğrettim Yazlardan öğrendim Yazlarım öğrettim Yaşarga yanarga Rahmetli yüreğim Bu yılgı yazlarga Yazlarım nazından inetten özgerdim Yazlarım öğrettim Yazlardan öğrendim Yazlarım öğretti Yaşarga yanarga Rahmetli yüreğim Bu yılgı yazlarga Turmuşның yöntemi tatırga öğrendim Güzellik kürdüler benim de gözlerim Yıldızlı kөгінен yıldızlar жиганда Көңілім ашқанды ең yirak хыялға Yazlarım nazından kinetten özgerdim Yazlarım öğretti Yazlardan öğrendim Yazlarım öğretti Yaşarga yanarga Rahmetli yüreğim Bu yılgı yazlarga Yazlardan öğrendim Sağışlı yuvarga Kışları öğretti En nazlı jırlarga İskertte yazdımsın Jeylerden kilesin Yaz özü mıgjiza Yazgına dimesin Yazlarım nazından Kinetten özgerdim Yazlarım öğretti Yazlardan öğrendim Yazlarım öğretti Yaşarga yanarga Rahmetli yüreğim Bu yılgı yazlarga Yazlarım nazından Kinetten özgerdim Yazlarım öğretti Yazlardan öğrendim Yazlarım öğretti Yaşarga yanarga Rahmetli yüreğim Bu yılgı yazlarga Rahmetli yüreğim Bu yılgı yazlarga Alina Ahmedшина bir yo'li 2 jir ustida ishlawini siyladi. Jirlarning birsi yoshlarga ayırışa ashar deb o'ylayman. Ul jirlarni bek tezdan tomoshachi ixtiborina taqdim etashakman. Umuman bu yil ko'p vaqtimni ijodga bag'ishlarga tilayman deydi Alina. Kızlar da çıkmaganı çıkmayı. Orada, Alina'nın tüteye basıp dura. Hazır hallerim bilip bilmeli ama. İsenme bey, nişlep durası? Evet günel oğlum. Alina'nı kütüp duraydım. Alina koytan mı ne? Alina koydu. Alina. Oy rahmet abi, rahmet büyük zor yama, sağ ol. Günler. Gidelim suç da bak kızık itemiz. İde tüge, bola şoktağa kıvıganı korga ezrek batırı bağlamız he? Yılgan günümüzde yılmayu yüzü bizde Ettiyenni uttırasız yem birip dure bizde Rahmet ettiyenni diviz tuğan canlı itim bizni Üstürgenlerigizge Eye şul şulay şul Üstürgenlerigizge Eye şul şulay şul Üstürgenlerigizge Damlarımız koyğıda sunalğanbız Her birimiz tuğan için Ullerlik tuğanlarımız Abba singil inni abi Birisinden birisi şefşani Koya koysana da yarray Eye şul şulay şul Koya koysana da yarray Eye şul şulay şul Koya koysana da yarray Eye şul şulay şul Koya koysana da yarray
yaşap gitken bizde tuğanlaşıp ötkenmiz. Jisne şinge kilini kiyev birge ömür ötem tuğanlaşıp ötkenmiz. Ey yaşıl şulay şıl tuğanlaşıp ötkenmiz. Ey yaşıl şulay şıl tuğanlaşıp ötkenmiz. Tu gerek bəxtləri bulsan, tu gerek istellərədey. Kim xur bulmayıq başqalardan, bulayıq əllə kimlərdey. Kur şəkirrə, dost iş kurrə, dost düşman aralarında, bulayıq əllə kimlərdey. Ey yaşıl şulay şıl, bulayıq əllə kimlərdey. Ey yaşıl şulay şıl, bulayıq əllə kimlərdey. Ey yaşıl şulay şıl toya minim galuşum. Ey de kızım sırlaşık demne bulsun belişim. Bulayıq əllə kimlərdey. Bulayıq əllə kimlərdey. Alsu Hamazat Fazlıyevlarning Uçtiki kızım Uçtiki jırlarına düşürgen kliplari dünya kurdu. Bu jır ötürüne kadar bizning turunda. Balalarımız sağ selamet, bəxtli hem uzun ömürlü bulsun. İki mala yanına kız alıp qaytarga tilevçilerinin hıyalları şınga aşsın diye Alsu Fazlıyeva. Eye bizden eni kıyaş, ilahi bir zatlı nur. Yalanların gürlevlerin, mehabetten tırgan jır. Ketip algan şatlığımız abıylarına singil. Özüne tartıp tırasın, gel senin yanda küngel. Ebisinin kızı o, Enisenin kızı o. Uçtaki bala uçtaki, tek bəxtligine bu. Ebisinin kızı o, Enisenin kızı o. Uçtaki bala uçtaki, tek bəxtligine bu. Abayında bu kadarla temeli bulursan iken, dansığı biz tetiyemiz, o benim kızım iken. Eye bizden eni kıyar, ilahi bir zatlı nur. Yılavların gürlevlerin, mehabetten tırgan jır. Ebisinin kızı o, Enisenin kızı o. Uçtaki bala uçtaki, tek bəxtligine bu. Etisinin kızı o, Enisenin kızı o. Uçtaki bala uçtaki, tek bəxtligine bu. Enisinin kızı ul. Enisinin kızı o. Uçtaki balam uçtaki, tek bəxtligine bu. Enisinin kızı ul, Enisenin kızı ul. Uçtaki balam uçtaki, tek bəxtligine bu.
Müşteki bana müşteki Tik bäxetligine Юлия Гарифулина Нью-Йоркта яшәп иҗат итә. Минем өчен Нью-Йорк бик зур шәһәр. Климаты җылы, төрле милләт кешеләре яши. Атлантик океаны да бар. Без үзебез фатирда яшибез. Шәһәр кешесе булгач, фатирда яшәү уңайлырак миңа, диде Юлия. Kuşlaştığında gidip bardın Ayrılışı ağır bit Gözlerinin amanın yüreğime salayım Tukta dostuma sabari Ömer bu yarısı yürek Sine sağnıp sol kılar Hidillerde dolkun şu aşkıma dostum Kuyeleme dağlı dolkınlar Kışlar senisiz nişler Nişe kar bu sular Orman işe kışalar İşilemez metallar İki bizden sular Orman işe kışalar İşilemez metallar İki bizden sular Uşlaştığında gidip bardın Ayrılışı ağır bir Gözlerinin amanın yüreğime salayım Tukta dostum sabari Gözlerinin amanın yüreğime salayım Tukta dostum sabari
Башкортстан кызы Диана Ишниязова «Звезда» дип исемләнгән Бөтен Россия вокал бәйгесендә катнашкан. Бәйгегә Россиянең 85 төбәгеннән башкаручылар килде. Проект кысаларында җыр башкару, үзеңне сәхнәдә тоту серләренә өйрәндек, диде Диана. Шомлы уйлар басканда, тынычлыклар качканда, укып җибәр дугаңны, коткаргандай балаңны, бисмилла дип башласаң, яктырып бөтен дөньям, тылсымнан көчле алар, бисмиллалы дугалар, бисмиллалы дугалар. Коръәннең сүрәләре, аятел көрсиләре, җанга тәнгә дәвалар, бисмиллалы дугалар, бисмилла дип башласаң, яктырып бөтен дөньям, тылсымнан көчле алар, бисмиллалы дугалар, бисмиллалы дугалар. Алсам мин фатихаңны, калсаң укып дугаңны, юлларым һәр чак уңа, мең рәхмәт әнкәй сиңа, бисмилла дип башласаң, яктырып бөтен дөньям, тылсымнан көчле алар, бисмиллалы дугалар, бисмиллалы дугалар. Бисмилла дип башласаң, яктырып бөтен дөньям, тылсымнан көчле алар, бисмиллалы дугалар, бисмиллалы дугалар. Азнакай районы егете Алмаз Закировка җырлау сәләте Бәхиҗә әбисе белән Мирхәтим бабасыннан күчкән. Алар икесе дә җырга оста булган. Әби янына кунарга еш бара идек. Ул элеккеге көйләрне сузып җибәрсә, мин дә түзмичә кушыла идем, диде Алмаз.
Тамшы җиргә кадәр юлы, тамшы юлы бигрәк матур моңлы. Тамшы кебек булып яшисела иде, тамчыга әйләнеп агасыла иде. Тамшы җиргә кадәр юлы, тамшы юлы бигрәк матур моңлы. Тамчы кебек булып яшисела иде, тамчыга әйләнеп агасыла иде. Тамчыдан башлана, хәтта диңгезләрдә. Тамчыдан башлана, яшьлек күңелләрдә. Тамчы җиргә кадәр юлы, тамчы юлы бигрәк матур моңлы. Тамчы кебек булып яшисела иде, тамчыга әйләнеп агасыла иде. Тамчы җиргә кадәр юлы, тамчы юлы бигрәк матур моңлы. Тамчы кебек булып яшисела иде, тамчыга әйләнеп агасыла иде. Açıp yumganda, tamşı күздән югала. Зур йырак суларга уйлар ала. Тамчы җиргә кадәр юлы, тамчы юлы бигрәк матур моңлы. Тамчы кебек булып яшисела иде, тамчыга әйләнеп агасыла иде. Тамчы җиргә кадәр юлы, тамчы юлы бигрәк матур моңлы. Тамчы кебек булып яшисела иде, тамчыга әйләнеп агасыла иде. Студиябызда кунакта яшь җырчы Рушания Мөшәррәпова. Сәлам, Рушания. Исәнмесез, Эльвира, исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Ничек кәефләрең? Аллага шөкер, бик шәп, күтәренке. Бик шатбыз. Рушания, синең Оренбург кызы икәнеңне беләбез. Калганы турында үзең сөйлә, үзең белән таныштыр әле. Оренбургтагы бердән-бер татар мәктәбен бетердем. Көмеш медальга ул вакытта 2010 ел булды. Аннан соң инде күңел мине Казанга тартты. Мин үземне җырчы булырмын дип бер кайчан да уйламадым, әмма менә шулай үзеннән үзе шулай килде. Очраклы хәл булгандыр дип уйлыйм мин. Мин Казан федераль университетына укырга кирдем һәм вокал буенча Лидия Әхмәтова сыйныфына кирдем. Һәм шул вакыттан минем профессиональ үсеш башланды дип әйтергә була. Чөнки Лидия Әхмәтова мине зур сәхнәгә бастырган кеше. Мин аңа бүгенге көндә дә бик рәхмәтлемен. Рушания, менә Лидия Әхмәтованың нинди киңәшләре исеңдә калды? Лидия Алексеевна мин һәр вакыт миңа сәхнәдә үзеңне ихлас булып тот, һәр вакыт гадел булып, шундый сүзләр калды. Чөнки сәхнәдә син ихлас күңелең белән җырлыйсың икән, тамашачы сиңа ышана. Син, димәк, тамашачыларның күңел кылларына тидең. Рушания, менә син күбрәк романслар башкарырга яратасың икән, ни өчен? Минемчә, романслар беренчедән ул бик җитди жанр. Безнең бик күп композитор, классиклар, шундый зур шәхесләр, матур романслар язганнар. Һәм романслар минемчә кешенең күңел халатын күреп, кешенең шулай ук күңел төрләренә киреп китә. Үтеп кергән дисең, әйме? Ярый, әмма син хәзерге вакытта кайда эшлисең? Нәрсә белән шөгыльләнәсең?
Хәзерге вакытта мин менә 8 ел инде балалар бакчасында эшлим, музыкаль тәрбияче булып. Мин үземне бик бәхетле кеше итеп саныйм, чөнки мин һәр вакыт балалар белән, без һәр вакыт утренникларга әзерләнәбез, без һәр вакыт алар белән уйныйбыз, биебез, җырлыйбыз. Әйтергә кирәк, бу мөхит бик күп энергия үзенә таләп итә, бик күп җаваплылык таләп итә, чөнки балалар белән ихлас булырга кирәк, чөнки син алар сиңа ышаналар. Без бит бик җаваплы кешеләр. Без яңа буын үстерергә тиешбез һәм ул җаваплылык безнең иңнәрдә. Рушания, бик матур сөйләйсең, шундый төпле фикерләр. Синең шәхси тормышың турында да беләсе килә бит инде хәзер. Шәхси тормыш турында сөйләргә бик яратмыйм, әмма әлегә әйтәм, мин бик бәхетле кеше, мин бәхетле хатын, кыз, мин бәхетле әни, һәм шуңа мин бик сөенеп яшим. Булганына сөенеп яшим, Аллага шөкер дип. Субханалла. Рушания, син белән танышуга бик шат идек. Иҗат юлың якты һәм бәхетле булсын. Рәхмәт бик зур, Эльвира. Мин үз ишрагымда Майдан телеканалына зур уңышлар телим. Лайыклы хит тапшыруының махсус кунагы Мәйдан каналында күңел күге тапшыруын алып баручы Идел Кыямов. Сәлам, Идел. Сәлам, Эльвира. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар.
Идел, иҗат юлына ничек кирип киттең дип сорау ахмаклык булыр, чөнки әтиәнең танылган шәхесләр Мөршидә һәм Илдар Кыямовлар. Шулай да башка һөнәр сайлау теләге булдымы? Башка һөнәр сайлау теләге булмады, чөнки үзегез әйттегез, мин инде тумыштан бирле шул мәдәни Казанда, журналистлар Казанында кайнап үстем. Шуңа күрә ниндидер башка һөнәргә кирип китү уйлары булмагандыр, әмма дә ләкин мин барыбер үземне төрле һөнәрләрдә сынап карадым. Иң беренче ул 14 яшымда мин гардеробщик булып та эшләп караган идем заманында. Аннары инде театр училищесына кирип китеп, шул театраль, эстрада юнәлеше буенча эшли башладым һәм бердән моңа үкенмим. Димәк, син белемең буенча актер. Белемем буенча мин актер, артист эстрады дип бара дипломда һәм преподаватель, укытучы. Шулай ук икенче белемем минем журналистика. Татар журналистикасында белем алдым. Аңлашылды. Идел менә күптән түгел генә Мәйдан каналында яңа тапшыру алып бара башладың. Аның үзенчәлеге нәрсәдә? Һәм синеңчә тапшыру куелган максатларга ирешәме? Тапшыруның үзенчәлеге аның исеменнән үк күренеп тора, үзегез дә әйтеп уздыгыз, ул күңел күге дип атала. Нәрсә соң ул күңел күге дип сораучы тамашачылар булыр. Күңел күге ул кешенең эчке күңел халәте, аның күңеле ирешкән югары идеаллар дөньясы. Безнең үзенчәлекләренә тагын килгәндә, үзенчәлегебез шунда, безнең съемкаларыбыз төрле шәһәрнең яңа текә локацияларында уза. Ул һәрбер кунактан үзгә, төрле кунакка төрле локация сайлап алына һәм үзенчәлеге дә шунда. Тамашачыга да ниндидер бар бер динамика килеп керә, ул караганда. Шулай ук шәхесләребез дә киң колаш алына. Монда безнең эстрада җырчыларыннан алып, дирижерларга кадәр, композиторлар, Алла бирсә рәссамнар да булыр дип ышанабыз. Шул һәм тагын бер үзенчәлеге алып баручының яшь булуы. Яшь алып баручы ул төрле буын вәкилләрен берләштерә. Олы яшьтәге безнең иҗат әһелләрендә, урта яшьтәгеләрендә, яшьләрендә дә шуңа күрә үзенчәлеге менә шунда булыр. Инде кунакларыбызның, шәхесләребезнең күңел күгенә менеп җитеп булыр микән, аларны ачып булыр микән? Моны инде безнең Мәйдан телеканалы тамашачылары шимбә көннәрендә күрә алачак. Шуңа күрә телевизорларыгызны Мәйдан каналына киләгез. Хөрмәтле тамашачылар. Идел, син бу тапшыруны үзең карыйсыңмы? Әтиәнең ничек бәяли? Үзем тапшыруны монтажлаганнан соң карыйм һәм әлбәттә киң тамашачыга чыгарганда да менә шул шимбә көннәрендә мин аны карыйм. Әтиәнидән төрле фикерләр ишетелә, тәнкыйть фикерләре дә бар, хуплау фикерләре дә бар. Һәммәсенә кулак салырга тырышам. Шулай ук тамашачыларыбыз да тапшыруны караганнан соң социаль челтәрләрдә дә үзләренең фикерләрен, тәкъдимнәрен җиткерәләр. Бүгенге көнгә менә ничә тапшырубыз чыкты безнең. Бары тик хуплау сүзләре генә килә тамашачылардан. Социаль челтәрләр дигәннән безнең тапшыруның тагын үзенчәлеге шунда. Монда безнең аналитика жанрында керә, фәлсәфәдә керә, психологиядә керә, әңгәмәдәш белән аралашканда. Һәм бу формат телевидениегә дә безнең туры килә, шулай ук социаль челтәрләргә дә туры килә. Шуңа күрә тамашачыларыбызның да безнең аудиториябездә киң булыр дип ышанабыз. Амин, шулай булсын, Идел. Идел, син бит әле төрле рәсми чараларда, концертларда алып барасың. Шулай гали клипларда да төшәсең. Буларның кайсысы сиңа якынрак һәм кызыграк? Миңа буларның бу юнәлешләрнең барысы да кызык, чөнки белемем буенча бит инде мин актер, шуңа күрә клипларда гына төшеп калмыйм. Шулай ук киноларда да төшәм, кыска метражлы, тулы метражлы киноларда. Бүгенге көнгә иң күңелгә үтеп керә торганы, иң ошаганы ул әлбәттә чаралар алып бару. Шуңа күрә чаралар күбрәк булсын иде, концертларыбыз, рәсми чаралар күбрәк булсын иде. Чөнки бу чараларда без концертлар куйганда да республиканы данлыйбыз, республикага мәдхия җырлыйбыз. Шуңа күрә үзебезнең мәдәниятебез үсешенә өлеш кертү белән мин бик горурланам һәм шуның белән ләззәт тә алам. Идел, сине күрү безгә бик шат идек. Сиңа зурдан-зур уңышлар, күңел күге тапшыруында кызыклы геройлар теләп калабыз. Бик зур рәхмәт сиңа, Эльвира. Бик зур рәхмәт сезгә, хөрмәтле тамашачылар. Безнең белән булыгыз, бердәм булыйк, бергә булыйк. Февраль айының беренче чыгарылышы тәмам, дуслар. Ничек, тапшыру сезгә ошадымы? Сезнең белән аралашу чиксез рәхәт булса да, сау булашырга вакыт җитте. Иң мөһиме, үзегезне саклагыз һәм Мәйдан каналы белән бергә булыгыз. Мин, Эльвира Шакирова һәм безнең иҗат коллективы сезгә имин, якты көннәр телибез.